Яхшы укытучыларның укучылары да яхшы. Рус математика Михаил Остроградский әйтүе берничә гасырдан соң да шулай ук актуаль. Укытучы һәр бала тормышында төп рольләрнең берсен башкара. Шуңа күрә бу программаны яңа уку елының беренче көнендә без педагогларга багышлыйбыз. Бу белем дөньясы бүгенге программада. Август җыелышы бер елга установкалар. Яңа уку елында укытучылар алдында нинди бурычлар тора? Алабуга. Барлык төбәк педагоглары берләшегез. Бөтен Россия укытучылар форумы нәрсә белән гаҗәпләндерде? Һөнәри багышлау. Беренче тапкыр беренче сыйныфка. Яшь педагоглар мәктәп белән ничек танышалар? Укытучыларның вакыт исәбе яңа елдан да туган көннән дә башланмый. 1 сентябрь педагогларның төп көне. Бу көн ачык дәрес кебек, аңа әзерләнергә кирәк. Укытучыларның сыйныф эше августта үткәрелә торган зур педсовет. Анда 1 елга төп максатлар куела. Шулай ук бу советта укытучылар үй эшләрен ала. Алар алдында нинди бурычлар тора, мәгариф өлкәсен тагын нәрсә көтә? Нияз Рахман киләсе уку елының төп вакыйгасында булды. Эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионаты майданын сайлау очраклы түгел. Чөнки зур профессионал булганчы белемгә нигезен нәкъ менә мәктәптә салалар. Еллык август конференциясе алдыннан Казан экспо күргәзмәләр үзәгендә башка игътибарга лаеклы чаралар да узды. Шуларның берсе бердәм дәүләт имтиханнарын 100 балга тапшыручылар белән очрашу. Булачак галимнәр, профессорлар, инженерлар һәм башка төрле һөнәрияләре белән Татарстанның мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов шулай ук Казан вузлары ректорлары күреште. У меня не было такой цели ждать. Минем имтиханны 100 балга бирү максаты юк иде. Бурыч әлбәттә уңышлы тапшыру һәм бюджет бүлегенә укырга керү булды. Тик нәтиҗәдә уңыш 100 балл булды. Бу әлбәттә минем өчен һәм булышкан укытучыларым өчен дә зур бәхет. Шунсын әйтергә кирәк, быел 100 балга ия булучылар саны башка еллар белән чагыштырганда күбрәк. 2018 елда алар саны 173 булса, һәм 2019 елда бу күрсәткечләргә 181 чыгарылыш сыйныф укучысы ирешә. 3 фән буенча Рамил Бахауиев 100 балл, 2 фән буенча тагын 10 укучы шундый күрсәткечләргә ирешә. Министр һәм ректорлар белән очрашуга 145 укучы чакырыла. Рафис Борханов 100 балл җыйган һәр 4нче баланың Казан федераль университетына укырга кергәнен әйтте. Булачак студентлар мондый уңышка ирешүнең җиңел булмаганын яхшы аңлый. Зур август конференциясына аяк басканчы Татарстан президенты да 100 балл җыючыларны читтә калдырмый. Традицион фото, шулай ук исеменең җисеменә туры китереп биредә махсус күргәзмә мәйданнары булдырылган. Кайберләренә Рөстәм Миңнеханов та туктала. Еллык август конференциясе ул белем бирү тармагында узган елга нәтиҗәләр чыгару, киләсе уку елына максатлар билгеләү урыны. Әлбәттә, соңгы елларда белем бирү тармагы аерым игътибар үзәгендә тора. Монда дәүләт ярдәме дә сизелә. Соңгы 5 ел эчендә генә дә Татарстан бюджетыннан 100 миллиард сум күләмендә акча бүлеп бирелә. Әлбәттә, бу вакыт аралыгында республика буенча 33 мәктәп, 150 балалар бакчасы төзелә һәм шактый белем үзәкләренә капиталь ремонт ясала. Татарстанның уңышын бәяләү өчен Россиянең мәгърифәт министры урынбасары Ирина Потехина килгән. Ул ил күләмендә укытучыларның хезмәт хакы түбән булуга борчыла. Учитель должен получать. Укытучы шул ук икътисад буенча уртача хезмәт хакын алырга тиеш. Тик чынлыкта алай ук килеп чыкмый. Нәтиҗәдә кайбер төбәкләрдә моңа ирешү өчен укытучыга атнасына 40 дәрес алырга туры килә. Бу дөрес түгел. Әлбәттә, сораулар шактый яңгырый. Август конференциясендә Татарстанның мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов иң актуаль мәсьәләләргә туктала. Шуларның берсе ул ана телендә белем алу хукукларын гамәлгә ашыруның дәүләт гарантияләрен үтәү. Туган телләрне шул исәптән барлык гомум белем бирү учреждениеләрендә туган тел буларак рус телен өйрәнүне дә. Мәгарифне үстерү институты, Татарстан фәннәр академиясе һәм республиканың мәгариф һәм фән министрлыгының Казан дәүләт университеты белән берлектә 1-9 сыйныфлар өчен федераль реестрга кертү өчен татар теле Татарстан, республиканың дәүләт теле, туган телдә әдәбият дәрес программаларын әзерләү турында хәбәр итте. Шулай ук яңа дәреслекләр дә булачак. Моннан тыш республикада класс җитәкчеләрен әзерләү буенча яңа проект барлыкка киләчәк. Мы запускаем новый проект, направленный на совершенствование. Без педагогик фәннәр психологларын камилләштерүгә юнәлдерелгән яңа проект башлап җибәрәбез. Бурыч аны сыйныф җитәкчелегенә әзерләү. Мин директорларга үз үрнәге белән иң яхшы кадрларны сыйныф җитәкчелегенә җәлеп итәргә киңәш итәрдем. Кадры в классное руководство. Тагын бер мөһим яңалык, киләсе елда мәктәпләрдә 12 меңнән артык яңа урын булдырылачак.
Мәгариф һәм фән министры сүзләренә караганда, быел республикада 10 мәктәп һәм белем бирү оешмаларына 5 яңа корма төзелә. Бу 12 меңнән артык урын булдырырга мөмкинлек бирәчәк. Төзелешнең гомум бәясе якынча 13 миллиард сум тәшкил итә. Әлбәттә, белем бирү тармагында федераль ярдәмнән башка мөмкин түгел. Татарстан президенты бу өлкәдә Мәскәү белән бер-беребезне ишетеп, аңлашып яшәргә кирәк ди. Иногда мы друг друга не слышим. Конечно, мы и русский, и татарский знаем, но вот у вас этого нет, конечно, татарского, поэтому, наверное, у нас иногда получается... Я чувствую недоработку, пойду на курсы повышения квалификации. Мәктәп белән укучы арасында күперне билгеле укытучылар саланак менә. Иртәгә нинди буын тәрбияләү алар җилкәсендә иң зур уңышларга ирешкәннәрне президент очрашуда бүләкләде. Алар үзләренең хезмәте белән мактанырга яратмый. Нәтиҗәсе бар икән, димәк бу уртак тырышлык дип белдерәләр. Все должно быть в комплексе. Нельзя разделить их. Барысы да бергә бердәм булырга тиеш. Әлбәттә, гаилә һәм мәктәпне аеру мөмкин түгел. Дөрес тәрбия һәм белем бирү генә бүгенге заман таләпләренә туры килгән буын тәрбиясе булачак. Без бүген балаларга белем алу өчен уңайлы шартлар булдырырга кирәк. Бу төп бурычларның берсе. Укытучылар, сыйныф җитәкчеләре балалар белән бергә укырга, яңалыкка һәрвакыт омтылырга тиеш дип саныйм. 2020 елга кадәр полилингваль мәктәпләр буенча адымнар белемгә һәм татулыкка юл дип аталган 6 комплексны эшләтеп җибәрү планлаштырыла. Шул ук вакытта Сириус модели буенча ел әйләнәсендә белем бирү сменалары үткәрү планлаштырыла. Яңа уку елыннан мәктәптә волейбол проектын тормышка ашыру башлана. Бер сүз белән әйткәндә, 1 сентябрьдә мәктәпләрдә дәресләр генә түгел, яңа проектларны тормышка ашыру буенча да зур эш башланачак. 3 көн тыгыз һөнәри аралашу. КФУның Алабуга институтында халыкара мәктәп укытучылары фестивале узды. Аның төп катнашучылары илнең инновацияләрне үзләштерергә һәм гамәлгә кертергә әзер иң яхшы укытучылар. Фестивальнең темасы үзгәрешләр мәктәбе. Технология һәм мәгълүмат чорында укытучылар роле ничек үзгәрергә тиеш? Нәрсә ул цифрлы белем бирү мөхите? Фестивальдә педагоглар нәрсәгә өйрәнгәннәрен хәбәрчебез Камилә Насыйбуллина белде. Алабуга 3 көнгә бөтен дөнья укытучыларын үзенә җәлеп итүче үзәккә әверелде. Биредә Алабуганың КФУ институтында халыкара укытучылар фестивале узды. Әлеге чарага 500-дән артык Россия укытучылары һәм Төркиядән, Һиндстан, Испания, Кытай университетларыннан мәгариф һәм тәрбия өлкәсендәге белгечләр җыелды. Фестиваль Алабуга шәһәренең мәдәният сараенда үтте. Аның ачылу тантанасында Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнашты. Форум башланганчы аны мәгариф милли проекты кысаларында оештырылган тематик күргәзмә белән таныштырдылар. Шәймиев күргәзмәнең һәрбер почмагында тукталып, барысын да игътибар белән карап чыкты. Форумның тантаналы ачылышында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов чыгыш ясады. Ул Алабуганың КФУ институтына кабат кунакларны кабул иткән өчен рәхмәтен белдерде. Уважаемые хозяева, организаторы этого великолепного учительского фестиваля. Шунысын әйтеп үтәргә кирәк. Оештыручылар форумны үткәрү өчен күп көч куйганнар. Кунаклар өчен җырлы биюле концерт программы гына түгел, кызыклы видеолар, слайдлар әзерләгәннәр. Пленар утырыш Минтимер Шәймиевның лекциясе белән тамамланды. Татарстан дәүләт киңәшчесе полилингваль белем бирү концепциясе турында сөйләде. Берничә телдә белем алу, белемле булу ул иреклек. Дөнья ачык, институтны бетереп, ләсә кайсы илдә эшли аласың, ләкин аның өчен телне белергә кирәк ди Шәймиев. Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан оештырылган фестиваль быел юбилейын билгеләп үтә. Менә инде 10 ел дәвамында әлеге чара галимнәр, педагоглар, укытучылар өчен тәҗрибә алмашу буенча уникаль мәйданчык булып тора. Форум Алабуганың КФУ институтында дәвам итте. Башта институт директоры Елена Мирзон кунакларга экскурсия үткәрде, институтның тарихы турында сөйләде. Оештыручылар форумда катнашучылар өчен бай программа әзерләделәр. Лекциялар, 100-дән артык мастер-класслар, иҗади очрашулар, түгәрәк стәлләр, экскурсия һәм мәдәни программа. Башка еллардан аерылмалы буларак, бу елгы фестивальдә әти-әниләр дә катнаштылар. Алар дискуссия мәйданчыгында мәктәп учпочмагы, укучы, ата-ана темасында фикерләр алыштылар. Кискен темаларга сөйләштеләр һәм мәктәптә төп герой укучы дигән фикергә килделәр.
Бу сыйныфта педагогика фәннәре кандидаты Надежда Телегина укучыларга цифрлы белем бирү мөхите шартларында белем бирү процессында катнашучыларның үзара хезмәттәшлеге турында мастер-класс күрсәтә. Я закончила мехмат, математик, учитель математики. Мин мехматны бетердем. Гомумән минем 2 югары белемем бар. Икенчесе психолог. Мастер-класслар, тренинглар үткәреп, шушы 2 өлкәне куша алдым дип уйлыйм. Әлбәттә, миңа бу бик ошый. В наших программах я вот соединила эти две ипостаси свои. Мне очень нравится на самом деле. Монда фестивальләр әлбәттә кирәк, чөнки монда тәҗрибә алып, без үзебезгә яңа белемнәр алып, шушы яңа белемнәрне үзебезнең балаларыбызга күрсәтеп, балаларыбызда өйрәтеп, алар белән бергә үткәрергә мөмкинлек бирә. Гомумән, укытучылар форумны уку гына кебек итеп кабул итмиләр. Чөнки алар монда башка төбәк укытучылары белән танышалар, аралашалар. Һәр мастер-класс үзенә күрә кызыклы, практика, мәсьәлә белән аңлатыла диләр. Мен фестивальгә беренче тапкыр килдем. Монда төрле юнәлешләрдән мастер-класслар күрсәтәләр. Уже 2 көн эчендә мин 6 мастер-класста булдым. Мастер-классларның кайсысына барырга укытучылар үзләре сайлыйлар. Бу фестивальдә 2нче тапкыр катнашам. Именно математика фәне буенча булган мастер-класслар кызыксындыра, шуңа күрә шул классларда, мастер-классларда катнашыр өчен, башкалардан яңа технологиялар өйрәнер өчен, дөньядан артта калмас өчен, балаларны яңалыкка алып барырга тырышыр өчен, шу мастер-классларда катнашуны бик үзем өчен файдалы дип табам. Форумның ябылу тантанасы катнашучыларга сертификатлар бирү белән тамамланды. Алабуганың КФУ институты директоры укытучыларга форумга килгән өчен, аеруча ерак шәһәрләрдән килгән кунакларга рәхмәтен белдерде. Укытучылар фестиваль бик тиз узып китте диләр. Алар эшкә яңа идеялар, саф караш белән баралар. Әйләренә күтәренке кәеф белән кайтып киттеләр. Мәктәпкә беренче тапкыр. Гадәттә шулай дип беренче сыйныф укучылары турында әйтәләр, ләкин мәктәптә укытучыларның да беренче адымнары була бит. Казанда педагогларны һөнәргә багышлау гадәте бар. Яшь белгечләргә уңышлар теләп, аларны тантаналы рәвештә хөрмәтлиләр. Хәзерге яшь укытучылар үзләренең беренче сыйныфына ничек әзерләнгәннәрен без алардан белдек. Киләчәк укытучылар яшь мөгаллимнәрне тантаналы рәвештә биек укытучы һөнәренә багышладылар. Укытучыларга үз теләкләрен Татарстанның мәгариф һәм фән министры Рәфис Борханов юллады. Бүгенгесе көндә республика мәктәпләрен, уку йортларын соңгы техника белән җиһазландыру өчен барысы да эшләнелә. Шулай Рәфис Борханов Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгатен укып китте. Тантанада шулай мәгариф системасының 400-дән артык вәкиле катнашты. Укытучылар өчен һөнәри компетенциялар формалаштыру буенча тренинглар, мастер-класслар оештырылды. Яшь белгечләр исә үз илкеләренә алган җаваплылыкны намуслы рәвештә үтәргә ант бирделәр. Яңа казанышларга ышанычлы адымнар белән Казан күлиятен бетергән 20 яшьлек Зәлидә Зарипова тормыш китабының яңа битен ача. Бу бүлектә зур итеп җаваплы, данлы укытучы исеме язылган. Балалар белән эшләү бик кызык дип әйтер идем. Ул бик җиңел эштә түгел, ләкин балалар белән эшләү ул үзе зур бәхет. Кечкенәдән таби булырга хыялланган Зәлидә үзенең карарын 9нчы сыйныфта үзгәртә. Моңа әтисенең сүзләре тәргеш булган. Синең медицина институтында укуың беренче тапкыр моргка барып кайтуга тәмамланачак дип әйткән әтисе. Яшь укытучы җаваплы этап алдыннан кызыксынуны да дулкынлану хисендә кичерә. Балалар мине ничек кабул итерләр микән дип, аларга үземне ничек күрсәтергә, ничек алар белән эшләргә, менә бу сораулар гел башта тора. Шулай да Зәлидә укытучы карьерасына зур ышанычлар белән карый һәм яшь укытучылар балалар өчен дә файдага гына булыр дип ышана. Минем уйлавым буенча, яшь укытучылар һәм олы укытучылар арасында аерма ул яңа идеялардадыр. Шуңа күрә инде минемчә балаларга яшь укытучылар белән кызыграктыр дип уйлыйм. Белем көне һәркем өчен үзенчәлекле. Бу яңа шик, яңа бурычлар, белемгә, казанышларга, тәҗрибәгә юл җиңел һәм кызыклы булсын. Укытучы ул артист, рәссам һәм үз эшенә гашыйк кеше булырга тиеш дип раслаган Антон Павлович Чехов. Укучыларыгызны рухландырыгыз. Сезне социаль челтәрләрдә көтеп калабыз. Үзегезнең яңалыкларыгыз белән уртаклашыгыз. Киләсе очрашларга кадәр.